Батыр бірні, білімлі міңні еғардилер біздің татар халқында. Бүгінгі қызларыбыз нишәні бәріп еғарлар екен, өз білімлері білін. Бүгін шыларны сынап қарайбыз, эфирді ақыл батыл тапшыруы қайырлы кін қызлар. Сәлем! Бүгін білімлерін сынарға деп біздің білін ойында қатнашырға Миләүшә һәм Камилә исемлі қызлар тілек білдірді. Үзләре білін якыннанрак танышыйк. Сәлем! Мин Вәлиева Камилә булам. Миңа 13 яшь. Апас районы Каратын урта мәктәбенең 7нче сыйныфында белем алам. Мин төрле видеолар ясарга, шигырьләр сөйләргә һәм биергә бик яратам. Шушы шигырьләрем белән мин конкурсларында катнашам. Син дә бик иҗади кыз инде, безнең алайса. Әйдә синең көндәшең Миләүшә белән дә танышыйк. Ул безнең ниндирәк? Сәлем, минем исемем Закирова Миләүшә. Мин Казанның 10нчы мәктәбендә укыйм. Мин бик җырларга, биергә яратам. Күптән түгел генә Шаян ТВ-дан Сөйләм проектында катнаштым һәм анда җиңү яуладым. Бүген бездә бик иҗади ике кыз көч сынашачак. 5 баллы системадан карасак, үзегезнең белем дәрәҗәгезне ничә балл белән исәплисез? Мин мәктәптә 5ләргә, 4ләргә генә укыйм һәм үземнең белемемгә мин зур плюс белән 4лек куяр идем. Ярый, Камилә, син үзенчәлек куяр идең. Мин үземә 4-5 тирәсе куяр идем. 4, синеке дә плюс 4 була инде алайса. Әйе. Яхшы, бүген инде без сезгә 10-лы да куярга рөхсәт итәбез. Чөнки кагыйдәләр буенча сез балаларны үзегез куячаксыз. Әгәр дә инде әзер булсагыз, кызлар, уеныбызны башлыйбыз. Тапшыруыбызның беренче туры җавап тап дип атала. Сезгә 3 сорау әзерләнгән. Һәр сорауга җавап варианты бар. Әйткәнемчә, инде 0дан алып 10га кадәр сез үзегезгә балл куячаксыз. Җавабыгыз дөрес булса, балл сезнең исәптә, юк икән инде балл алыначак. Игътибарлы була күрегез, яме? Birinci sıramızı яңгыратам, безнең якларда кышлаучы кошлар дип яңгырый ул. Бу сорауга беренче булып җавап бирәчәк Миләүшә. Ничә балл куясың? Мин үземә 8 балл куям. Яхшы, Камилә, син ничә балл куясың? Мин үземә 10 балл куеп карыйм. 10 балл куеп карый Камилә. Җавап вариантларын кызлар тәкъдим итәм, игътибар белән тыңлагыз. Сыерчык, торна, кызыл туш, Карлыгач, тургай. Безнең якларда кышлаучы кошлар. Миләүшә? Минем җавабым кызыл туш. Кызыл туш дип саныйсың. Күргәнең бармы бу кошны? Юк. Беләсең, безнең якларда кышлый дип саныйсың. Әйе, минем ишеткән бар. Безнең якларда кызыл туш кышлый дигән. Яхшы, җавабың дөресме, юкмы, хәзер белербез. Камиләне тыңлыйбыз. Әйдәгез Тургай дип Тургайны сайлыйбыз. Тургайны сайлыйбыз. Кабул итимме җавабыңны? Әйе. Яхшы, кабул итәм. Һәм тыңлыйбыз кызлар дөрес җавапны. Безнең якларда кыш көне кызыл тушны очратырга була иде. Ә менә башка кышлар гадәттә көз көне җылы якларга чыгып китә, бары тик яз көне генә безгә әйләнеп кайталар. Дәвам итәбез, икенче сорауга күчәбез. Киләсе сораубыз Хуҗа Насретдин ролен башкарган артист. Шулай дип яңгырый. Бу сорауга беренче булып Камилә җавап бирәчәк. Ничә балл куясың? Мин үземә 10 балл куям. Яхшы. Миләүшә? Мин дә үземә 10 балл куям. Кабул иттем. Җавап вариантларын тәкъдим итәм, тыңлыйбыз. Демәк, Хуҗа Насретдин ролен башкарган артист Искәндәр Хәйруллин, Фәни Җиһанша, Эмиль Талипов, Рамил Вәҗиев, Илдус Габдрахманов. Менә сезгә тәкъдим ителгән актерлар. Камилә, син әзерме? Мин ул рольне Фәни Җиһанша уйный дип уйлыйм. Фәни Җиһанша дип саныйм диде Камилә. Миләүшә ничек уйлый икән? Минем җавабым Фәниз Җиһанша. Әлбәттә, Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт театры артисты Фәни Җиһанша башкара иде Хуҗа Насретдин ролен. Афәрин, кызлар, икегезгә дә 10 балл. Беренче турның соңгы сорауы иң кечкенә океанны атагыз. Бу сорауга беренче булып җавап бирәчәк Миләүшә. Ничә балл куясың?
Мин үземә 9 бал куям. Кабул иттем. Камилә? Мен үземә 10 бал куям. Яхшы. Җавап вариантларын тәкъдим итәм, тыңлыйбыз. Атлантик океан, Hind океан, Төньяк Боз океаны, Тын океан, Көньяк океан. Демәк, иң кечкенә океанны атыйбыз. Миләүшә? Минемчә иң кечкенә океан ул Төньяк Боз океаны. Төньяк Боз океанын сайлады Миләүшә. Камиләне тыңлыйбыз. Мен иң кечкенә океан Төньяк Боз океаны дип уйлыйм. Чөнки иң зур океан ул Тын океаны кебек, ә иң кечкенәсе Төньяк Боз. Егезнең дә җавабы дөрес. Чыннан да Төньяк Боз океаны дөньядагы иң кечкенә океан. Беренче турыбызга шуның белән йомгак ясыйбыз. Икенче турыбыз нинди нәтиҗәләр китерәсен бик тиздән беләчәкбез. Тапшыруыбызны икенче турын башлыйбыз. Миләүшә һәм Камилә әзердер дип ышанып калам. Бүген сезгә вакыт күрсәткечләре тәкъдим ителә, аларны орта бару тәртибендә язырга кирәк булачак. Менә шундый кагыйдәләр, аңладыгызмы? Әйе. Әйе. Менә сезгә тәкъдим ителгән вакыт күрсәткечләре 48 сәгать, 1 тәүлек, 1 гасыр, 120 ел, 5 атна. Тиз генә башыбызда исәпләдек тә, орта бару тәртибендә язабыз. Камилә, син әзерме? Әйе. Тыңлыйбыз. 1 тәүлек, анарсан 48 сәгать, 5 атна, 1 гасыр, 120 ел. Кабул иттем. Үзгәртәсең килмиме? Тикшереп алам. Юк кебек. Яхшы. Миләүшә, синең чиратың? 1 тәүлек, 48 сәгать, 5 атна, 1 гасыр һәм 120 ел. Афарин. Чыннан да иң кечкенә вакыт күрсәткече ул 1 тәүлек иде. Аннан соң 48 сәгать, дәвам итеп 5 атна, 1 гасыр һәм иң озын вакыт күрсәткече 120 ел иде. Афарин, кызлар, икегез дә бу бирене дөрес башкарып чыктыгыз. 5 бал һәр икегезгә дә. Өченче турыбыз артык җавап дип атала. Бу юлы без сезнең белән дөрес җавап түгел, әмма артык җавап эзләячәкбез. Шулай ук сезгә 3 сорау әзерләнгән. Һәр кайсының җавап варианты бар. Балларны үзегезгә үзегез куясыз, 0-дан алып 10-га кадәр. Әгәр дә инде җавабыгыз дөрес икән, бал сезгә була. Юк икән, инде балны алачакбыз. Менә шундый хакдәре. Иң мөһиме, онытмагыз, дөрес булмаган артык җавап вариантын сайлыйбыз. Сөйләштекме, кызлар? Әйе, сөйләштек. Әйе. Игътибар белән тыңлыйбыз 3нче турның 1нче соравын. Ул рәссамнар дип яңгырый. Бу сорауга беренче булып безнең Миләүшә җавап бирәчәк. Ничә бал куясың? Мин 10 бал куям. Яхшы, рәсем сәнгате белән син танышма. Әйе. Алайса рәссамнарны беләм дисең инде. Әйе дип уйлыйм. Хәзер тикшерербез. Камилә, син ничә бал куясың? Мен дә 10 бал куям. Камилә дә беләм ди. Яхшы, әйдәгез алайса тәкъдим ителгән рәссамнарны тыңлыйк. Винсент Ван Гог, Леонардо да Винчи, Илья Репин, Николай Дроздов, Иван Айвазовский. Миләүшә, син җавап бирергә әзерме? Минемчә, Николай Дроздов монда артык. Син аның кем икәнен беләсеңме? Әйе, мин аны албарушы дип беләм. Яхшы, мин синең җавабыңны кабул итәм. Күчәбез Камиләгә. Әйе, Миләүшә белән килешәм. Николай Дроздов ул рәссам түгел. Рәссам түгел. Николай Дроздов танылган алып баручы. Сез аның «В мире животных» проектын бик яхшы беләсездер. Нәкъ менә шушы вариантны сайларга кирәк иде. 10 бал һәр икегезгә дә, афарин. Ул җәнлекләр һәм бүҗәкләр генә булган әкиятне атагыз дип яңгырый. Бу сорауга беренче булып Камилә җавап бирәчәк. Ничә бал куясың? Мен үземә 7 бал куям. 7. Миләүшә? Мин үземә 8 бал куям. 10 бал куеп килдегез дә бик җиңел сорауга
түбәнәйтте güzelli балларыгызны. Шикләнәсез мәллә? Biraz şeklendiri. Ярар, бик җиңел сорау бит. Әйдәгез, җавап вариантларын тыңлыйбыз. Җәнлекләр һәм бүҗәкләр генә булган әкият. Теремкәй, кәҗә белән сарык, казлар, аккошлар, нечкәбил, койрыклар. Камилә, син җавап биргә әзерме? Min Qazlar Akqışlar әкиятен сайлыйм, чөнки анда малай белән кыз бар. Кабул иттем җавабыңны. Минем дә җавабым казлар акышлар. Шуннан да казлар, аккошлар әкиятендә малай бар, кыз бар, әби бар, бабай бар һәм кызның иптәшләре, дус-ишләре бар. Шушы әкиятне сайларга кирәк иде. Башка әкиятләрдә безнең хайваннар, бүҗәкләр генә, бер генә дә кеше юк. Башка әкиятләрдә, ә менә казлар, аккошларда кешеләр җитәрлек. Дәвам итәбез һәм 3нче турның соңгы соравы. Төсле диңгезләр төсне безнең куштырнаклар өчен алынган. Шуңа күрә игътибарлы булыгыз бу сорауда. Миләүшә, син беренче җавап бирәчәксең, ничә балл куясың? Мин 10 балл куям. Яхшы. Камилә, Min дә 10 балл куям. ярый. Тәкъдим итәм сезгә җавап вариантлары: Кызыл диңгез, Кара диңгез, Сары диңгез, Ак диңгез, Зәңгәр диңгез. Миләүшә, син җавап биргә әзерме? Монда зәңгәр диңгез булырга тиеш түгел. Җавабыңны кабул иттем. Фикерләвең өчен рәхмәт. Дәвам итәбез. Камиләгә күчәбез. Min Зәңгәр диңгезне сайлыйм, чөнки аның төсе генә зәңгәр, Зәңгәр диңгез дигән исем юк. Зәңгәр диңгез дигән исем юк ди. Шуннан да картада без Зәңгәр диңгез дигән диңгезне таба алмыйбыз. Күпме генә эзләсәк тә, кызыл, кара, сары, ак диңгезләр бар, әмма Зәңгәр диңгез безнең картада юк. Афәрин, 3нче турны да бик яхшы гына башкарып чыктыгыз. Инде 4нче тур сезгә нинди нәтиҗә китерәчәген хәзер белербез. 4нче турыбызны да башлар вакыт җитте. Бу тапшыруыбызның иң соңгы туры. Бу турда сезнең һәр кайсыгызга да 10 сорау әзерләгән. Тик менә уйлап торырга вакыт юк. Мөмкин кадәр тизрәк җавап бирергә кирәк сезгә. Һәр дөрес җавабыгыз өчен сезгә 1 балл булачак. Әгәр дә инде җавапны белмисез икән, белмим, алга таба дип әйтергә кирәк. Менә шундый кагыйдәләр. Башларбыз без бу юлы. Камилә, син әзерме? Әйе, әзер, әйегез. Алайса, миннән сиңа 10 сорау. Киттек. Татар егетенең баш киеме. Кәләпүш. Дөрес. Урманда мук кайсы якта үсә? Төньякта. Дөрес. Кайсы кош башын комга качыра? Страус. Тәвакшы дисәк тә була, яме? Әйе. Дөрес. Кызыл ромашка шигырен кем язган? Муса Җәлил. Дөрес. Кулда ничә бармак? 5. Дөрес. Җәен сырык кышын ак, аңа шулай яхшырак. Куян. Дөрес. Укучыларга дәрес бирүче һөнәр иясе? Укытучы. Дөрес. 46-ның яртысы? 23. Дөрес. Пушкинның исеме? Александр. Дөрес. Бөркет тукран карга булар? Кышлар. Дөрес. 10 сорауга дөрес җавап бирдең син, афәрин. Миләүшә, син әзерме? Әйе, мин әзер. Киттек. Татар кызларының баш киеме? Калфак. Дөрес. Урманда адашкан кеше нәрсә дип кычкыра? Ау. Дөрес. Сөйләшә белә торган кош? Попугай. Дөрес. Сер тотмас үрдәк әкиятен кем язган? Габдулла Алиш. Дөрес. Ис сизү органы? Борын. Дөрес. Ул өстенә җәйдә кош та энәле күлмәк кия? Керпе. Дөрес. Ул кешеләрне дәвалый? Табиб. Дөрес. 48-ның яртысы? 24. Дөрес. Лермонтовның исеме? Михаил. Сазан, шуртан, акула булар? Балыклар. Син дә 10 сорауга дөрес җавап бирдең, афәрин. Уен дәвамында мин мәктәпнең белемнең бик кирәкле булуын аңладым, чөнки
Безнең тормыш дәвамында шундый сораулар бик күп булыр дип уйлыйм. Һәм шундый тапшырулар безгә бик булыша. Миләүшә белән уйнау миңа бик ошады, чөнки ул бик сәләтле, акыллы кыз һәм аның белән уйнарга да бик кызык.